шундый ерак әле сиңа кадәр. Ашармындыр ничә гасыр аша, сине тапкач очкан ул киңлеккә. Көтәрсеңме? Хәер, син бөтенләй башка планетадан. Кайтавазың белән дөньям тулган. Иң яхшысы дисең, синле йылым. Сыкы сыман салкын бармак очларыңны учларыма кысам. Миңа җылы булуыңнан, синең менә туңуыңнан микән? Калтырауга күчкән чакларыңда ышыклыйсым килә. Кемнән? Үземнәндер. Җанның 77 катмарында актарынам. Сүз башлыйм дип ыңсынам да тынам. Ничек әйтим, синең алда вак сүзләргә сөрлегүдән өркүемне. Әйтмәсәм дә таныйсың шул, әнә. Телгәләнеп, бәргәләнеп, меңгә бүлгәләнеп гомер итүемне. Һәм мин белмим хәзер, кайда син башланып, кай урында минем бетүемне. Эльмира Җәлилова.